Сөембикә ул татар халкының патшабикәсе, бөтен хатын-кызларның эчендәге үрнәк булып торырдай хатын-кыз. Менә Сөембикә ул менә бөтен татар кызларда үрнәк булып тора. Ул татар хатын-кызларына хас булырлык бөтен сыйфатларны да үзенә җигәндер дип уйлыйм. Сөембикә ул безнең Татарстан халкын түгел афыйтыгыз, татар халкының танылган ханбикәсе, әлбәттә. Инде аңа килгәндә, менә 2017 елда без аның 500-леген шулай үткәрдек дип әйтик. Аның инде татарлар тарихына керткән өлеше әйтеп бетергесез бик тә зур. Ул шәхсән үзем өчен үрнәктә булып тора. Сөембикә ул ханбикә, Казанда яшәгән. Сөембикә ул Казан ханлыгының ханбикәсе. Башта әйтеп үтәргә кирәк, Сөембикәгә 502 яшь тулган быел. Алар ханбикәләр күп булганнар инде. Ничек инде кем булсын, ул безнең Казан ханлыгы белән идарә иткән хатын-кыз, гомумән бөтен татар кызларының да үрнәге булып торыр хатын-кыз. Сөембикә ханбикә ул Казан ханлыгында идарә иткән ханбикә. Сөембикә ханбикә ул Казан ханлыгының патшасының кызы булган. Сөембикә ул безнең беренче Татарстанның ханбикәсе. Татарстанның беренче ханбикә. Сөембикә ханбикә ул бөек Казаныбызның бөек ханбикәсе. Аңа бөтен татар кызлары да килешеп торырга телиләр дип уйлыйм. Аны үрнәк итеп куялар үзләренә. Сөембикә ул Казаныбызның ханбикәсе булган кеше. Сөембикә ул безнең Казан ханлыгының беренче ханбикәсе.